23 һәм 24 октябрь көннәрендә Габдулла Кариев театры 34 сезонның 2-нче премьерасын «Сүннәтче бабай» спектаклен тәкъдим итә. Һәм шул уңайдан кунакка театрның баш режиссеры, Россиянең ат казанган артисты һәм Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе Ринат Әюпов белән Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Әсгар әфәнде Шакировны чакырдык. Исәнмесез, кадерле кунаклар. Хәерле итәләр. Беренче сорау әлбәттә премьера спектакль хакында булыр. Ни өчен нәкъ Сүннәтче бабай һәм әлеге спектакль турында бер-ике җөмлә белән безнең тамашачыларга сөйләп узсагыз иде. Гаяз Исхакыйның Сүннәтче бабай хикәясе тирәсендә тагын 4 әсәр булачак. Ул әле өйләнмәгән иде хикәясе буенча. Остазбикә, кәләпүшче кыз һәм дә инқираз 200 елдан соң очрашу менә шундый зур хикәяләрдән торган шундый масштабный спектакль булачак. Димәк, бу бер генә Сүннәтче бабай хикәясенә нигезләнгән спектакль түгел. Бу тарихны барысы да Сүннәтче бабай яисә Корбанколый тоташтыра. Корбанколый тоташтыра һәм менә бу хикәяләрдәге адашып, юлдан адашкан балаларның проблемасын Корбанколый шишә, Корбанколый ярдәм итә, аларга канат бирә. Бу көтелмәгән сюжет, аның инсценировкасын яшь драматурглар Булат Минкин һәм Ландыш Абударова шундый оригиналь рәвештә эшләде һәм ул тамашачыларга бик кызык булачак. Бигрәк тә яшьләр өчен бик кирәк ул Гаяз Исхакыйның әсәрләрен яшьләргә тәкъдим итү. Бу бик кызыклы әйбер булачак. Нинди темалар күтәрелә тамашачылар шунда сөйләп китә. Анда бер икесен генә әйтеп узам, ул да булса катнаш гаиләләр темасы, проблемасы, демография һәм дә хатын-кызларның җәмгыятьтә булган урыны, җәмгыятьтә тоткан урыны. Бу актуаль әйберләр. Әсгар абый, мөмкин булса сезгә дә шундый сорау бар. Сезне бит тамашачы Камал театры артисты дип белә, таный, кабул итә. Гомумән менә башка театрга чакыргач, гомумән кирип китү ничек булды? Бигрәк тә яшьләр театры бит әле ул. Үзегезне ничек хис иттегез? Бик кызык әйбер ул артистның язмышы. Әгәр менә режиссер күрсә, сиңа роль бирә. Режиссер күрмәсә, син роль уйный алмыйсың. Син никадәр талантлы булма, сине режиссер күрмәй икән, сәхнәдә син ачыла алмыйсың. Ну менә кай вакытта шундый бәхет була, артистка режиссер шана һәм үзенә кирәк кешене эзли. Менә кай вакытта инде артистның бәхетенә күрә рольләр туры килә. Бу чиракта мин уйлыйм инде, минем бәхеткә туры килгән әйбер дип. Чөнки бер әйберне искә төшереп китәсем килә. Мин бу әйбер буенча кино төшергә бик нык тәкъдим иткән идем. Менә Ринат Әюповка мен әйтәм, әйдә инде үскәнем, шуны эшләп чыгарыйк. Мен әйтәм, мин сиңа ышанам, синең белән эшләп чыгарга мөмкин дип. Безгә инде ярдәм дә итәбез дигәннәр, ләкин менә шулай вакыт узды, кино әле чыкканы булмады. Ләкин менә Ринат әйтә, Әсгар абый, минем мөмкинлегем бар, Сүннәтче бабайны эшләргә ди. Ләкин мин менә мондый зур катлаулы итеп эшләр дип мин аны күз алдына китермәдем. Әсгар абый, менә сезнең Ринат абый белән уртак эшегез бит инде беренче генә тәҗрибә түгел, сезнең инде бергә эшләгәнегез булды. Ә менә репетициялар ничек барды? Ну менә репетициялар инде шундый әйбер, режиссерның максаты бар икән, ул синнән үзенең теләген барыр чыгара. Әгәр дә менә үзенең режиссерның максаты дигән сүз инде идеяны ачып бирә икән сиңа, шулай эшләргә кирәк дип. Режиссер артистны телиме, теләмиме барып аны заставить эшләргә. Ике театр арасында бүленеп йөрү авыр түгелме сезгә? Юк, миңа безнең дирекция инде Ринат сөйләшкәч, директор да, баш режиссер да алар аңа мөмкинлек бирделәр. Чөнки Ринатка аларның хөрмәтләре бик зур иде. Шуңа күрә инде миңа андый авырлык булмады, чөнки әйтәм бит, Ринатның хөрмәте анда Академия театрында бик зур. Сез бит инде Әсгар, без беләбез, милләтпәрвәр, безнең тарихыбызны һәр вакытта да дөрес күрсәтергә ашкынучы шәхес. Һәм бу очракта менә шушы образ белән, роль белән сезнең шәхси тормышта бер уртаклыклар тоеламы сезгә, бармы? Ну, бер әйберне мин әйтәм, анда менә төрле әсәрләрдән алынган бит. Менә шул әсәрләргә минем күзлегем икенче.
Менә ул әйбер чыннан да бар. Нәрсә дигән сүз? Мен менә шул булган вакыйгаларга үземнең ички җанымда, ички рухымда булган фикерне салып ачып бирергә телим. Менә бу бүтән әйберләрдән, бүтән безнең уйнаган спектакльләрдән аерылып торачак. Ләкин тамашачыга барып җитәм ул, аңлашыламы? Ансы инде мин әйтү авыр. Ләкин әйтәм бит, менә ни өчен марҗага әйләнә? Ни өчен бу кеше ташлый бу тормышны? Ни өчен менә мондый язмышлык кыз бала нигә китә, фахишханәгә китә? Нигә болай татар булган? Менә шушы әйберне мин ички кичерешем һәм фикерем белән тамашачының җанына тәэсир итәрлек дип уйнап бирергә тиеш. Дулкынланасызмы? Ну, ни булгач нәрсәле? Премьера. Улай бер синнән тормый ул. Менә организм үзеннән үзе мескен әзерләнә нәрсәдер теге шабышаты күк. Каяда бара белмисең. Булай да, ну, ни бер кала, ну, әгәр дә максатыңны тапсаң, аны инде Станиславский сверхзадача ди. Менә шушы чыннан да нигә син куясың бу спектакльне? Нигә моны уйныйсың? Менә шушы әйбер табылса, әлбәттә мин сөенерем инде. Ринат әфәнде, Гояз Исхакый ижатына инде Кариев театрда сез дә беренче тапкыр гына мөрәҗәгать итмисез, беләбез, Кәҗүл Читек әсәре белән шәдә безнең спектакль куелды. Бу сезнең шушы авторга карата аерым мәхәббәтме бу, яисә менә шул чордагы язылган әсәрнең дә безнең хәзерге чорга туры килүеме, нәрсәдер сезнең фикерегез белән туры килүеме? Менә Исхакыйның 110 ел язылган әсәрләре бүгенге көндә дә актуаль аның темалары. Шуңа күрә мин кайсы гына театрда эшләмәсәм дә, Минзәлә театрындамы, Чаллы театрындамы, үзебезнең театрда Исхакый белән мин һәр вакытта теге бергә бардым. Чөнки аның һәр кичкенә генә хикәясе әзгәрәбе әйтмешли, фильм төшерерлек дәрәҗәдә. Әлеге спектакль турында әйтәсем килә, анда бөтен труппа катнаша. Бу спектакль эчендә төрле ритуаллар тәкъдим ителәчәк, онытылган традициялар тәкъдим ителәчәк. Һәм шулай ук Корбанколый ролендә Әзгәр абый гына түгел, үзебезнең театрның артисты, Татарстанның халык артисты Илфат Камалиев та әлеге рольне башкара үзенчәлекле иттереп. Без дә түземсезлекне көтәбез, сезгә дә уңышлар телибез әлеге премьерада. Матурлык Корбан таләп итә. Бу әйтем хәтта чәчкәләргә дә кагыла. Дөресрәге, матур чәчәкләр үстерергә яратучы хуҗабикәләргә. Мәсәлән, кала чәчәкләрен генә алыйк. Ул бик күп игътибар һәм тырышлык таләп итә. Мин моны әлеге гөлләрне үстереп караган кеше буларак әйтәм.